Бар шундай кешеләр, алар үз яшәешләрен туган җирдән башка күз алдына да китерә алмый. Туган туфрак, туган җир, туган як, ата-ана нигезе алар өчен изге төшенчә. Бүгенге тапшыруыбызның герое Әхтәм Исмәгыйль улы Сөләйманов өчен дә бу шулай. Исәнмесез? Эфирда якташлар тапшыруы. Бүген бездә кунакта инвестор, Татарстан Агроинвест директорлар советы рәисе Әхтәм Исмәгыйль улы Сөләйманов. Исәнмесез, Әхтәм Исмәгыйлевич? Исәнмесез, исәнмесез. Рәхмәт шулай чакыруыбызны кабул иткәнегез өчен һәм гадәттәгечә безнең беренче соравыбыз туган якларда еш буласызмы? Кайткач та иң беренче кырларны иңлисезме? Фермаларда буласызмы? Әллә турыдан-туры Чулпан авылына кайтасызмы? Туган якка кайткач та нинди хисләр кичерәсез? Чыннан да үзебезнең якларга, якка инде Нурлатка еш кайтырга туры килә. Мин үзем Казанда яшим. Еш кайтмас идек, бunda безнең эшләребез бик күп, бик зур хезмәт таләп ителә. Шуның өчен ешрак кайтырга туры килә. Мин үзем инде бу як кешесе, ничектер мин туган туфрак якын булды. Һәр вакыт менә шул үземнең хезмәт юлымны теге сугыштан соң авыр елларда, яки сугышта үлгән, бик авыр еллар иде ул вакытта. Менә шулай итеп, үземнең тормышымны тракторчы ярдәмчесе булып башлаган идем. Шуннан 17 яшь җиткәч трактор бирделәр. Аннан соң шоферга укып водитель булдым. Аннан соң чистая техникумына заочно кирдем. Менә шулай итеп бетереп, колхозда баш инженер булдым. Аннан совхоз директоры булдым. Аннан райком секретарь булдым, икенче секретарь, авыл хуҗалыгы секретаре, кстати. Менә шулай итеп, ничектер туган як миңа һәр вакыт якын булды. И һәр вакыт инде мине Аллаһ Тәгаләдән шулай насип булгандыр. Һәр вакыт җир эше булды инде, җиргә шулай тартылдым. И бүген дә инде менә миңа хәзер 73 яшь, әле һаман үземнең җирдән башка үземне хис итәм. Әхтәм Исмәгыйль, сез чын мәгънәсендә менә бала чактан шушы җирнең сулышын тоеп үскән кеше, шулай бит? Шулай инде, шулай. Баштан белгеч булып, аннан соң җитәкче булып, колхоз рәисе булып, аннан соң инде райком секретаре вазифаларын башкаргансыз. Һәм бүгенгесе көндә дә сез әле менә әйткәнебезчә республика күләмендә шундый дәрәҗәле оешманы җитәклисез. Бүгенге көндә Агроинвест директорлар советы рәисе вазифасын башкарасыз. Барысына да кайдан көч табасыз һәм ничек илгерәсез? Кеш инде ул, миннән ничек әйтим, Аллаһ Тәгалә исәнлек бирсә, кешенең кеше була инде ул, Аллаһ Тәгалә исәнлек бирсен. И һәр вакыт менә шулай эшләргә, хәлле булырга насип булсын. Ул инде кеше табасың, әгәр дә исәнлегең булса. Минем тагын бер кат әйтәм, исәнлек кирәк. Исәнлек булса эшләп була. Мин инде әйтер идем үземнең хезмәт юлымны, менә шул яшьли, шул 17 яшьтә тракторист булып инде башладым. Чигендер кырларыннан башлаган иде. Бүген дә чигендер үстерү белән шөгыльләнәбез. И шулай итеп, бу культура инде минем өчен иң якын культураларның берсе булып калды.
Менә җиргә кайткачтан соң да сез ниндидер менә балачакка кайтып килгән кебек барып тоясыздыр. Авылдан чыгып киткәнемә күптәннән. Biz 73 елда мин авылдан китеп бардым. Анда башта баш инженер, аннар партком секретары булып эшләгәч, мине югары партия мәктәбенә укырга җибәрделәр. 73 елны шул югары партия мәктәбенә укырга барып, аннан укып кайтканнан соң, аннан соң мине совхозга, Рассвет совхозына директор итеп куйдылар. Анда эшләдем, бик күп эшләмәдем анда. Шулай итеп, аннан райкомга икенче секретарь. Шулай итеп, мәрхүм Гимаддин Габаскевич белән 13 ел монда икенче секретарь булып эшләдем. Аннан Казанга алдылар. Генеральный директор Татсахар Агропром дигән организация бар иде. Шуның генеральный директоры булып, анда тога 13 ел, почти 14 ел булды. Менә шулай итеп, гомер уза, әкрен генә еллар бара. Менә хезмәт стажы 58 ел. Субханалла дип әйтергә була, шулай бит. 58 ел. Ә менә үткәннәргә кайта калсак, сез җитәкчелек иткән елларда, менә аның үзенең кыенлыклары бар инде, бүгенге ел белән чагыштырганда. Авыл хуҗалыгында һәр вакыт һәр бер чырының үзенең бар инде аның ничек әйтергә кирәк. Кыенлыклары бар обязательно. Ул заманда дәүләт бөтен нәрсәне бирә иде. Наверное, артыгын да биреп ыргытты. Теге ул бит нинеке үзем тапкан мал түгел, атайныкы жал түгел ди. Шуның кебек ул заманда менә артык биреп, менә шулай итеп, теге бер нинди кадеры булмыйча, әйбернең кадеры булмыйча, менә ул вакытта шундый ниләр бар иде, шундый нәрсәләр бар иде. Бүгенге көндә аның ул вакытта бар иде нәрсә. Менә бу культура ярамый, бусын эшләргә ярамый, партия нәрсә куша, шуны эшләргә кирәк. Менә шулай итеп, һәр вакыт менә тотып тордылар. Демәк, чәчәсен кисә дә чәчә алмыйдың. Чәчәсен кисә чәчә алмыйдың. Тыргынлык дип әйтәләр анысы, теге действительно шулай тыргынлык ул. Ни өчен? Потому что хут бирмәделәр. Менә ул бүгенге көндә, конечно, менә бу әлеге нинең рыночный системаның мин әйтер идем, аның уңай яклары, конечно, бик күп. Әгәр дә безнең менә элеккеге тәртип булса, менә шул бүгенге менә хәзер рыночный отношение булса, менә барысы да булыр иде. Демәк, авыл хуҗалыгы алдарак киткән булыр иде. Киткән булыр иде. Китай булыр иде. Анда менә шулай, анда тәртип элеккегечә отношение рыночный. Техника яңа. Техника яңа, хәзерге бүгенге техника. Менә шулай итеп алар анда нигә развитие бара, огромное развитие. Бездә бит әле менә, бездә дә мин әйтмәс идем, менә бу ахыргы елларда 5 ел хәзер кырылык. 5 ел кырылык килә. Әгәр дә безнең менә шул бүгенге кебек техникабыз булмаса, бүгенге кебек безнең бит әле әйтергә кирәк, механизаторларыбыз да бар, эшчеләребез дә бар. Безнең халкыбыз да яхшы, халык эшләмий дип булмый. Менә шул 5 ел хәзер бу авырлыкта әлбәттә истерәп барабыз. Начармы, яхшымы? Начар дип әле начар булмый. Бер ай зарплата бирмичә калганыбыз юк. Һәр ел әле урожай алып киләбез. Менә шикәр чөгендереннән дә, зерновойлардан да нинә күрә, елына күрә, ул инде 20 центнерның өстендә әле без анардан да ким урожай алганыбыз юк. Менә бу хәтта бу 5 ел кырылык. Әхтән Исмәгыйль, менә авыл хезмәтчәннәре турында сүзне кузгаттык, шулай бит хезмәт хаклары биреп барабыз дибез. Сез инде мәгълүм булганча озак еллар дәвамында республика профсоюз оешмасында җитәкләдегез, шулай бит. Менә авыл халкының мәнфәгатьләре якланамы? Авыл халкының мәнфәгатьләре яклана дип әйтергә ул инде менә шундый нәрсә. Ул менә әгәр элеккеге күзлектән карасаң, менә без социализм чорында барыбыз да яшәдек. Социализмның аның үзенең бер ничек әйтергә кирәк, менә үзенә бер төрле мөнәсәбәтләр анда. Ни белән работодатель и рабочий класс белән үзенә бер төрле мөнәсәбәт. Менә бу хәзерге бүгенге системада икенче мөнәсәбәт. Менә шуның өчен ул заманда аның анда күбрәк, может быть,
зарплатасы булса да, ул зарплатага бер ни булмаган вакытта ул акча кирәкми дә иде. Аның заманы шундый акчасы бар иде, шундый заман бар иде. Керәйде мин райком секретары вакытта миңа банкир Фадеев деген кеше иде безнең. Ахтар Исмәгыйль график белән колхозлар акчаны алмыйлар, зарплата бирмиләр дип зарлана иде. Менә акча шундый иде. Дөнья бит үзгәрә. Ул бүгенге көндә башка нәрсә. Менә шуның өчен ул вакытта стимулирование дигән, социальный стимулирование и аннарысын теге һәр вакыт күрсәтү кешегә ничектер моральный күбрәк влиять итә, чем менә бу материальныйга караганда. Хәзер бит инде күбрәк акча күбрәк бирсәң, халык шуны ярата, эшләгән кешеләргә зарплатаны достойный зарплата түләргә, вакытында түләргә. Аны менә ничек тә булса киметмәскә елдан ел арттырырга, менә шул задача инде безнең. Шул бурычны куеп эшлисез. Шул бурычны куеп эшлибез. Әхтәм Исмәгыйль, менә авыл хуҗалыгы темасына сөйләшүебезне дәвам итеп, чираттагы соравымны бирәсем килә. Мәгълүм булганча бит сез районда 22 мең ярым сөрү җирләре булган Сөләйманов крестьян фермер хуҗалыгының инвесторы, шулай бит? Моннан тыш сезнең Аксубай районында җир биләмәләрегез бар. Южныйда да бар. Южныйда да бар, дөресен генә әйткәндә. 75 мең гектар. 75 мең барлыгы. Барлыгы. Әхтәм Исмәгыйль, менә инвестор булып китүегез нәрсә сәбәпче булды моңа? Инвестор булып китүебез менә шулай инде, ул ничек әйтергә, шул Алла Тәгалә шулай язган булгандыр. Бер районга кайттым да, ул вакытта әле Фәтих Саганович иде глава. Ул әйтә, менә авылыгыз быел чулпан чәчү чәчә алмый. Менә сез асфальтка бастыгыз да, берегезгә дә бер нәрсә кирәкми дип, шулайрак итеп әйтте дә ул миңа. Кызыкка сабыштырып. И шулай итеп, давай алыгыз 10 мең гектар җир дип. И шулай итеп без ничектер менә шунда кирип киттек. Аннарсын инде минем ул вакытта улым Зәй шикәр заводында генеральный директор иде. Улыгыз дигәндә тамашачыларны таныштырып китик әле, шулай бит? Әйе. Сезнең дәвамчыгыз бит инде, ул да сезнең кебек җир улы. Җир улы, ул шулай итеп инде мин үзем генә түгел, теге улымны да шул юлга кертеп ибәрдем дисәм инде ничек булыр белмим, әйтә алмыйм. Ул да шул юлга кирип китте дә, менә шулай итеп бүгенге көндә 75 мең гектар җир. Бөтен барлык эшләрнең башында ул генеральный директор ултыра. Мин аның хәзер бүгенге көндә аның ярдәмчесе инде, дөресен генә әйткән вакытта. Менә шулай итеп безнең инде пока менә аңа булсам инде күпме хәлдән килгән кадәр аңа булсам, бөтен эшләрне основном Агроинвест оешмасы Казанда, ул инде холдинг компаниясе хәзер. Ул инде менә бу ниләрне сахарный завод, элеватор, 75 мең гектар җир. Ул инде бит зур район. Тегене әйткәндә кичкенә генә район түгел, ана теге анда Әтнә, Теләче районнарында 40-45 мең гектар җир анда всего. Монда 2 район практически кичкенә районнар получается. Шуның өчен эш җитә. Барыбызга да рәискә дә бик күп. Миңа да җитә пока, Алла исәнлек бирсен, менә пока тырышабыз үзебезчә. Шулай инде менә быел әле бик авыр еллар килә. Пока сынау, Алла Тәгалә 5нче ел сыный. Ул инде шул сынаулар узып китсеннәр иде тизрәк. И киләчәктә авыл хуҗалыгында инде уңышлы еллар килсеннәр. Менә шуны Алла Тәгаләдән сорыйбыз инде. Әхтәм Исмәгыйль, менә авыл хуҗалыгы гаять катлаулы тармак, шулай бит. Сез бүгенге көндә менә улыгыз турында сүз әйтеп уздыгыз. Менә ул заманча адым белән эшли торган кеше, сез инде бай тормыш тәҗрибәсе белән ярдәм итүче шәхес, шулай бит. Менә бүгенге көндә сезнең чынлапта хуҗалыкларда өр-яңа техника сездә, шулай бит. Сез заманнан калышмыйсыз. Техниканың менә шундый булуы, яңалыкларның булуы, яңа технологиялар булуы, бу мин әйтер идем, монда күбрәк безнең рәиснең заслугысы. Ул менә Зәй районында сахарный заводта генеральный директор вакытта аңа китереп Зәй сахарның җирләрендә бирделәр. Ул директор булды Зәй заводында да, и аннарсы булды ул ниде Заинский сахар дигән хуҗалыкта да, анда тоже 25 мең гектар җир. Ул аны бик мотор итеп алып китте. И менә шуннан анда башлаган тәҗрибәләрен ул барысында кайтып Нурлатка кертте. Әхтәм Исмәгыйль, бу сезнең димәк сездән күчә, димәк нәселдән бара сезнең шушылай җирне ярату. Ну, шулайдыр инде, ничек әйтергә кирәк. Хәзер инде теге җирне яратмаган кеше булай эшли алмый.
Hazır indi tegen aytmıştı жерine yaratmagan bolsak, mында kirmeyen bulur ediginde. Hazır indi bizning ortqa çigirge hud yok. Жер кишisi olarak aytыгыз әле. Авыл хуҗалыгында нинди үзгәрешләр кирәк? Нинди реформалар кирәк? Дәүләт ярдәмнәре кирәкме? Авыл хуҗалыгы әгәр дөресен әйтеп әйткән вакытта, әгәр дәүләттән менә шундый булышу булмаса, авыл хуҗалыгы менә бу безнең ире хуҗалыкларның дибезендә, аларның да вак фермер хуҗалыкларының да киләчәге юк. Чөнки бөтен дөньяда менә Америка булсын, Европа булсын, анда авыл хуҗалыгы русча әйтеп әйткәндә датируется, дотация бирелә. Җиргә карап, эшлән продукциясенә карап, яннары куела квоталар, анда фермер әгәр дә эшләсә, ул белә, что быел бодайның бәясе анда, например, 8 сум була. Уланы белеп эшли, уларга санап, шул расчет белән эшли уларны. Безнең урожай булса, әлеге бодай 3 сумга кала, әгәр засуха булса, бөтенләй әле ул төрле булыр, бөтенләй анда уже безнең зернобызда юк. Менә пока безнең дәүләтебез бу нәрсәне, теге элек партия бу мәсьәләдә яхшырак эшли иде. Елдан ел 5 елга бер пленумнар була иде. Авыл хуҗалыгын күтәрү буенча зур эшләр эшләнеп килде. Күпме техника китерелде. Менә бит безнең, ярар, без хәзер теге техниканы да алабыз, ул бит безнең Россиядә производителгән техника түгел в основном. Ул безнең хуҗалыкларда безнең чит ил техникалар эшли. Шуның өчен менә монда дәүләттән барса тора. Әгәр дә авыл хуҗалыгына киләчәктә зур шундый глобальный дип әйтсәң инде, игътибар булмаса, зур игътибар булмаса, авыл хуҗалыгының киләчәге менә бик авыр. Ихтам Исмәгыйль, менә тагын шундый соравым бар сезгә, бердәм сәүдә оешмасына кирдек дип, без берничә ел элек инде моны башлаган бу сөйләшүне. Сезнең фикерегез ничек? ВТОга керү буенча инде бу безнең Россия күп еллар бу нәрсәне тырышты, кергә дип. Мин анысын әйтә алмыйм. Әгәр дә чынлап та бу башка өлкәләрдә, может быть, төзелеш өлкәсендә, или анда металлургиядә, автостроениедә, башкасында, например, ул ВТО бик кирәктер. Авыл хуҗалыгы өчен әле бу бүгенге секендә безнең мөмкинлегебез теге Европадагы, Америкадагы хуҗалыклар белән конкурировать итәргә безнең мөмкинлегебез юк. Шуның өчен бу авыл хуҗалыгы өчен пока әле бу алданрак кергән нәрсә. Әгәр дәүләт шуны аңлап, булышып, әгәр дә башка, әгәр дә чаралар, инде булса чаралар күрсә инде, ул вакытта, конечно, ВТО һәрбер нәрсәне бар яхшы ягы, бар начар ягы. Шуның өчен, может быть, әгәр дә дәүләт аңа әгәр булышса иде, аның яхшы ягын күбрәк булыр иде. Но бит пока бүгенге секендә әле бер нинди андый нәрсә юк. Безнең продукциябызда бик сыйфатлы булырга тиеш бу яка. Безнең продукциябызда сыйфатлы булырга тиеш. Сата белергә тиеш. Без әле аны пока сата да белмибез. Менә ярар әле без теге крупный хуҗалык булгач, эре хуҗалык булгач, әйме. Безнең инде менә, например, біз елга сатарга безнең где-то 70-80 мең тонна зерно һәр елны җыела инде. Менә фермер ала инде ул примерно 200 гектар җире бар икән инде, 100 гектар җире бар икән инде. Ул алды инде ул зерносын. Ул зерносын ул мискин кайда сата да алмый. Аны ала да алмый. Әле теге зур партия белән безнең әле без сатабыз, безгә ул җиңелрәк. Менә бу кичкенә хуҗалыкларга аларга нишләргә? Ул бит инде менә, например, ниләрдә, чит илләрдә, Европада фермерлар алар барыбер, алар үзләре вак кына булса да, алар берләшкән. Аларның бар берләшкән крупный барыбер организациялары бар, алар берләшеп аны башында планга кертеп, сатып, шулай итеп яшиләр. Яннары сыңанда аларга квота бирелә. Например, фәлән кадәр производительгә тиеш ул. Безнең монда бит пока квота юк. Менә квота булмыйча, безнең әле монда тәртип тиз генә булмаячак. Сез ислам дини кануннарын төгәл үтәп яшисез, шулай бит. Менә сез Чулпанда бик матур итеп мәчет төзеттегез. Матбугатта языла, кайсы гына мәчеттән инде генә ярдәм кирәк булса, менә Ибрай, Аксубай районы Ибрай авылы мәчетенә, шулай ук Бикүле мәчетенә сез бик күп ярдәм, саллы ярдәм керттегез. Сез барысына да менә шушы күңел кушуымы, ислам диненә ничек килдегез сез? Күңел кушу инде ул, күңел
Күңел кушуы обязательно, әгәр дә кешенең күңелендә булмаса, анда ул андый нәрсәне беркем дә эшләмәй. Мин үзем теге намаз кешесе, 5 вакыт намазда инде ничә ел, Аллага шөкер. Шуңа да торып шатланам. Сезнең алайда әле эшләнәсе, башкарасы эшләрегез бармы? Нинди уй планнар белән яшисез? Нинди максатлар куеп яшисез? Башкарасы эшләр әле бик күп ул. Әгәр дә инде чыннан да уйлап карасаң, әле безнең менә без бит инде сет комплексы салдык Аксубайда берне, Киикледә берне и Белорозерда бер комплекс инде име. Анда хәзер булганның içinde 10 мең баш терлек. Бигрәк тә мин авыл хуҗалыгының иң авыр тармагы дип терлекчелекне санар идем. Анда эш бик күп. Безнең хәзер бүгенге көндә терлекчелектә белгечләр җитми. Особенно ветеринарный врачлар. Анда комплекс условиясында электеге колхоздагы кебек алар хайваннар кышкыны фермада шунда яшиләр иде дә, җәйгә лагерьгә тегендә болынга чыгып китеп, терелеп кайталар иде. Монда бит инде ел буена менә шул теге бер помещениедә асрагач, ул терлекләргә ничектер башкача подход кирәк, аларны вакытында аларга прививкасын ясарга, башкасын эшләргә, белгечләр җитми. Менә шуның өчен яннарысын ничек әйтергә кирәк? Авыл хуҗалыгында менә хәзер белгечләр, даже укып бетергән белгечләр дә кайтырга тырышмыйлар монда. Безнең әле бөтенләй мин әйтмәс идем теге специалистлар юк дип, специалистларыбыз да бар, эшчеләребез дә бар. Барысы да әлхәмдүлилләh. Менә шулай итеп киләчәктә дә насыйп булсын. Матур итеп яшәргә, эшләргә, Алла Таала исәнлек бирсен, саулык бирсен. Менә шулай шундый теләкләрдә калабыз. Амин, рәхмәт сезгә, Исмәгыйль, шундый матур сүзләрегез, әңгәмәгез өчен һәм әлбәттә теләкләрегез тормышка ашсын. Олы рәхмәтебез студиябезгә килеп, үзегезнең матур әңгәмәгез белән безнең тамашачыларыбызны шатландырганыгыз өчен. Кабат очрашулар насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүген бездә кунакта инвестор, Татарстан Республикасы Агроинвест директорлар советы рәисе Әхтәм Исмәгыйль улы Сөләйманов иде. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сездән шалтыратулар, тәкъдимнәр көтеп калабыз. Безгә хатлар юллагыз. Инде якташларыбызны үзебезнең студиябездә көтеп калабыз. Сау сәламәт булыгыз.